Сингрен авылында гомер кичерүче Земфира һәм Дамир Фәтхуллиннарның күркәм йортларында шат тавышлар бер кайчан да тынмый. Бер табын артында җыелып, ихлас көлешеп аралашу, киләсе көнгә планнар кору гаиләдә гадәти хәл. Аннары инде һәркем эшкә тотына яисә яраткан шөгыле белән булыша. Гаилә башлыгы Дамир Тимершаих улы тормыш дилбегәсен кулында нык тотучы ир-егет. Алтын куллы авыл уңганы буларак билгеле. Бүгенге көндә Газпром җәмгыятендә хезмәтен сала. Аның тугры иптәше Земфира Фәварис кызы үзе Бакалы районыннан. Сингрәнгә килен булып төшкән көненнән алып, аны ачык йөзле, өлгөр хуҗабикә итеп беләләр. Төп булмышы инде аның 5 баласына бар йөрәк җылысын өләшүче, алар өчен өзелеп торучы ана. Өлкән кызлары Эльвина Мәскәү шәһәрендә стоматология клиникасында эшләп йөри. Рубин, Руфина һәм Рафаэль мәктәптә уку алдынгылары. Аларның артыннан төпчек Алмаз куып үсеп килә. Аңа инде 3 яшь тулган. Көн сайын ихатада эш кайный, тырыш гаилә күпләп мал-туар асрый. Һәр көн малайлар абзарда һәм техника тирәсендә кайнаша, нәрсәдер төзәтә, ясый. Эштән куркып тору юк. Әле дә әтисе белән бергә Рафаэль станокта токташ кертергә өйрәнә. Һәрбер бала үзе ризыгы белән туа диләр бит инде. Шуңа күрә без алар белән бик горурланабыз. Алар безнең терәк, шушы семья нигендә, үй мәшәкатьләрендә алар безгә гел помогай итеп кенә торалар. Без аларсыз хәзер берничек тә белдерә алмыйбыз. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәсе килә, гел теге мәктәптә дә хәзер күп нитсәләрдә барыр. Өйдә хәзер безнең кул арасына кергәчтән рәхәт алар белән яшәү дә теге күңелле. Алар булмаса хәзер теге нәрсәдер җитмәй. Сагынабыз. Менә кыз китте бит Мәскәүгә. Без уже какой-то сагынып көтеп алабыз. Менә иң бәләкәйләр дә уже кул арасына кирип киткәнсез. Менә ничек сез җәлеп итәсез эшкә аларны? Ничек кызыксындырасыз сез аларны? Алар үзләре менә теләп нитәләр. Әти мин эшләйм дип шират уже башланды. Хәзер абыйсына менә Рафаэль помогайта. Алар теге бергә мин уже малкарага проверять итеп менә чыгам. Чыкмасаң да була диләр уже. Шуңа күрә алар теге авыл баласы бит. Аларның уже генында бар дисәң дә була инде. Эшләп үскәстән киләчәктә үзләренә дә кирәк бит инде. Өлкән уллары Рубин инде үзен күптән эшлекле фермер итеп таныткан, ул күпләп куяннар үрчетә. Исем кушканем ике куянга. Берсе София, берсе Надежда. Зурларны. Куяннарны ашатыра кышкана. А то җәйкене аларга су бирәм. Кышкана су бирмим. Чөнки су ката. Нәрсә ашатасыз куяннарга? Төрлечә анда карансы һәм ашлык, печән, лам анда төрлечә. Минем булай общий 39. Тагы да үрчетәсеңме? Әйе. Үземнең рекордны басырга. Рекорд ничә? Элек мин 60-ны әйтәйдем, асырайдым. Хәзер менә шуны бер 70-гә җитсәм хорошо. Элек дисең, бик күптән булышасыңмы? Әйе, уже 8 ел. 8 ел. Кайдан өйрәнеп киттең? Менә Куяннарны. Куяннарны яратып киттем. Беләки сакта. Менә минем туганнар 8 куян асырайды. Аларга барып караганым һәм куяннарга гашык булдым инде. Шуңа асырый башладым. Дөнья көтеп малларны карап, тамам ачыгып кергән егетләрне инде өйдә эссе чәй, төрле тәмтемнар белән көтеп кенә торалар. Бүген аларны Руфина торт белән сыйлый. Нык пешерергә яратам. Нәрсәләр пешерәсең? Разный пироглар пешерәм, тортлар пешерәм. Әле бу синең нинди торт? Бисквитный торт с белковым кремом. Кызым Руфина инде пешеренү белән бәләкәй чактан ук шөгыльләнә. Мәктәпкә әле бара башламаганы, шул 6 яшь име.
Birinchi tapqir quymoq pishirdi. Nıq tәмле булды, nıq оңды инде ул кыймагы. Шуннан соң менә хәзер аңа 14 яшь, ул уже профессиональный тортлар пешерә. Бигрәк тә инде уңдыра. Шундый яратып заказлар күп бирәләр инде алалар. Үземдә тәмле чәкчәкләр пешерәм. Һич шиксез бала тәрбияне гаиләдә ала. Оясында ни күрсә, ычканында шул булыр ди халык. Ата-ананың шәхси үрнәге, йогынтылы сүзе, бер үк вакытта ягымлы һәм таләпчән мәгълүмасы бала үстерүнең нигезен тәшкил итә дигән фикер белән тәрбия эшен алып бара Земфира ханым. Төрле эшнең үзенең бер секреты бар инде, әйбәт. Балалар бит инде дөрес бу тормышта дөрес жол алу өчен шул күпчелек үзебез белән эшләгәндә эшкә өйрәтеп, тәртипкә, кешелеклеккә, ярдәмчеллек иң шул төп ниләрне бирергә тырышабыз инде үзебез. Без инде шәхси үрнәк бирергә тырышабыз балаларга. Нинди генә эш эшләсәк тә бергә эшлибез, балаларга үрнәк бирергә тырышабыз. Шуңа бүтән әйбергә вакыт калмасын өчен күпчелек инде үзебез белән бергә бүтән булган нинди бар эшләйбез, бергәләп тырышабыз. Узган елда Земфира Фәварис кызы республика башлыгы тарафыннан Ана даны медаленә лаек булды. Бар көчен, бар талантын, күңел җылысын балаларына салган мәрхәмәтле, нечкә күңелле ана өчен әлбәттә бу бик зур бәя. Гомумән актив тормыш алып барган бар җирдә дә өлгергән Фатхуллиннарны авылда гына түгел, район күләмендә дә яхшы беләләр. Алар мәдәни чараларда, сәхнә түрендә дә балкыйлар, күп санлы бәйгеләрдә дә теләп катнашалар. Быелгысы елны гына үрнәк ал республика конкурсында уңышлы чыгыш ясадылар. Гаиләдә алар бер-берсенә ныклы терәк булса, дус ишләренә, авылдашларына ышаныч һәм хөрмәт казанган кешеләр. Мин озак еллар Кадер авыл советы биләмәсе башлыгы булып эшләдем. Эшләгәндә шушы уңган Фатхуллин Дамир Земфиралар гаиләсенә аралашып, ярдәмләшеп бергә эшләдек. Чөнки бу уңган гаилә күп балалы, бүтән эштә дә актив катнаша. Дамир инде күп итеп Маласырай авыл тормышында да актив катнаша. Ул үзе яшьләй комбайнда эшләде. Бүгенге көндә газ буенча слесарь булып, авыл халкын зәңгәр яндыруда эшләй инде. Аның инде балалары барсы да уңган, барсы да тырыш укучылар. Сәнгатьтә дә бүтән яклап та авылыбызның бүтән бәйрәмнәрендә актив катнашалар, актив образ белән яшәйләр. Әйтергә кирәк, менә шушы безнең шушлай уңган семьялар безнең ил терәге булып тора. Киләчәктә дә аларга уңышлар телим. Авылыбызда шундый матур, күркәм, тату гаиләләр булганына мин бик шатмын. Менә безнең авылыбызда мисал булып Фатхуллин Дамир һәм Земфиралар гаиләсе булып тора. Алар инде гаиләләре белән авылыбызда үткән һәрбер чараларда актив катнашалар. Кызлары, уллары концертларда матур итеп чыгыш ясайлар. Менә безнең инде районда республика конкурсында катнашабыз. Менә республика конкурсында катнашып, метный каблучок, байык конкурсларында грамота һәм дипломнарга белән бүләкләделәр безне. Балаларыбызда безнең бәхетебез дип яшәүче бу искиткеч матур гаилә шулай тормышның кадерен белеп, тирә-юньдәгеләргә үрнәк булып гомер кичерә. Бар нәрсәләре дә җитеш, тормышлары түгәрәк аларның. Фатхуллиннар йортында тагы күп еллар шулай бәхет нуры балкып торсын дигән теләктә калабыз. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.